Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Җәрәхәтләр хастахана юллары. Яңа ел каникуллары хәвеф-хәтерсез генә узмаган. Юл хәрәкәте кагыйдәләрне үтәүне таләп итә. Бозучыларга штраф күләме артты. Эшләгән эшкә бәя, киләчәккә планнар. Футбол буенча спорт мәктәбе 2024 елга йомгак ясады. Россиядә милли проектларга 6 ел эчендә 57 триллион сумнан артык акча юнәлдереләчәк. Бу хакта Россия хөкүмәте матбугат хезмәтенә сылтама белән Татар информ мәгълүмат агентлыгы хәбәр итә. 2030 елга кадәр милли проектларны финанслау гомуми күләменең 40 триллион сумнан артыгын федераль бюджет акчалары тәшкил итәчәк. 13 триллион бюджеттан тыш диелә хәбәрдә. Барлык 19 проектның паспорты расланган, аерым алганда сүз технологик лидерлыкның 8 проекты турында бара. 2025 елдан Россиядә барлык өлкәләргә диярлек кагыла торган яңа милли проектлар старт алачак. Быел Татарстанда аларның 11 гамәлгә ашырылачак. Гаилә, яшьләр һәм балалар, озак һәм актив тормыш өчен инфраструктура, экологик иминлек, кадрлар, нәтиҗәле һәм конкурентлы икътисад, азык-төлек иминлеген технологик тәкъмин итү, туризм һәм кунакчылык, мәгълүматлар икътисады һәм дәүләтнең цифрлы трансформациясе һәм пилотсыз авиация системалары. Әлеге программалар кысаларындагы чараларга 44,2 миллиард сум юнәлдереләчәк. Бузлы яңгырдан соң әлбәттә юл һәм коммуналь хезмәтләр юлларны бозга каршы материаллар белән эшкәртә. Тротуарларга, йорт яны һәм янәшәдәге территорияләргә ком, тоз катнашмасы сибәләр. Гыйнвар башыннан 43,5 тонна ком, тоз катнашмасы һәм 205 тоннадан артык бозга каршы реагент файдаланылган. Оператив киңәшмәдә район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хабетдинова катлаулы һава шартларының нәтиҗәләрен бетерүгә даими контроль кирәклеген билгеләде. Колабыз юлларын тәртиптә тотуда Әлмәт шәһәр автомобиль юллары идарәсе коллективы җаваплы. Яңа ел бәйрәмнәре шатлыклы вакыйгалар белән генә тулы булмаган, кызганыч. Берничә бала юл транспорт һәлакәтләре корбаны була. Автомобильләр бәрелешүдән алып, җәяүлеләрне бәрдерүгә кадәр зыян күрүчеләр арасында балих булмаганнар да бар. Бу очраклар безнең балаларны юлларда куркынычсызлык турында уйланырга мәҗбүр итә. Вакыйгаларның нечкәлекләре киләсе материалда. Әлбәттә, каникул вакытында берничә бала автомобиль тәгәрмәчләре астына эләккән. Аларга табиблар ярдәме кирәк булган. Очракларның берсе яңа ел алдыннан Ленин урамындагы 123-нче йорт каршында булган. Анда 31 яшьлек машина йөртүче светофорның кызыл утына узып 16 яшьлек яшүсмерне бәрдергән. Бала исә юлны җәяүлеләр кичүе аша яшел утка чыга торган була. Җәяүле тән җәрәхәтләре алган. Аны Әлмәт районара күп профильле хастаханәсенең травматология бүлегенә җибәрәләр. Тагын бер юл транспорт һәлакәте 1 гыйнварда теркәлгән. Автомобиль тәгәрмәче астына 53 һәм 24 яшьлек 2 җәяүле, шулай ук 2 яшьлек бала эләккән. Алар юлны Ленин урамы 89 адресы буенча тиешсез урында кичә торган була. Зыян күрүчеләрне табиблар караганнан соң иләренә кайтарып җибәргәннәр. Балих булмаганнар хастаханәгә автомобиль пассажирлар буларак та эләккән. Мәсәлән, Зәй-Бохарай Урсай Әлмәт юлының 24-нче чакрымындагы авариядә 9 һәм 11 яшьлек балалар зыян күргән. Үсмерләр 38 яшьлек Volkswagen Polo йөртүчесе юл һәм метеорологик шартларны исәпкә алмый һәм идарә итүне башкара алмыйча каршы якка чыгып Honda Civic белән бәрелешкән. Икенче автомобиль руле артында 27 яшьлек йөртүче булган. Бәрелешү аркасында ул юл читенә төшә. Автомобильчеләр үзләре зыян күрмәсә дә Volkswagen Poloның кечкенә пассажирларын хастаханәгә салганнар.
5 гыйнвар көнне Түбән Мактама Актүбә юлында Яңа Кәшер авылы чатында Лада Гранты белән Nissan Terrаны бәрелеше. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә 1964 елгы Лада Гранты автомобиль йөртүчесе тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә китерелә. Беренчел мәгълүматлар буенча ул төп юлга чыкканда 1988 елгы Nissan йөртүчесенә юл бирми. Бу арада юлларда бызлавык урыны белән кар кертләре саклана. Сак булыгыз. Дәүләт автоинспекциясе барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларны юл йөрү кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне юл һәм һава шартларын исәпкә алып, юлның торышын, күпме ислекле, явым төшемнәрне, туманны, тәүлек вакытын исәпкә алып, тизлек режимын дөрес сайларга чакыра. Юеш юлда бызлаук вакытында автомобильнең тормоз юлы арта. Дәүләт автоинспекциясе искә төшерә. Юл йөрү кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү генә юлларда тиешле куркынычсызлык дәрәҗәсен тәэмин итә ала. Может обеспечить необходимый уровень безопасности на дорогах. Юлда штаттан тыш хәлләр килеп чыккан очракта экраннарыгыздагы телефон номерлары буенча ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Юлларда куркынычсызлыкны арттыру максаты белән июль башыннан административ хокук бозулар турында Россия Федерациясе кодексына үзгәрешләр кертү хакында закон проекты үз көченә керде. Шулай юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен штрафлар шактый артты. Иске система буенча штрафларны түләүгә ташлама 50% булган һәм гамәлдә булу вакыты 20 көн тәшкил иткән. Бу елдан ташлама күләме 50%тан 25%ка кадәр кимеде. Гамәлдә булу вакыты киресенчә 30 көнгә кадәр артты. Шулай хокук бозуларны кабаттан бозучылар өчен аерым җәзалар каралган. Автомобиль хуҗасының ОСАГО полисын рәсмиләштермәү өчен штраф 3000 сумнан 5000 сумга кадәр. Тизлек сәгатенә 20дән 40 километрга кадәр артуда хәзер 750 сумга төшәчәк. Сәгатенә 60 километрга кадәр куу өчен инде 2250 сум. Исерек килеш автомобиль белән идарә иткән машина йөртүчеләргә хәзер 30 мең урынына 45 мең сумга кадәр штраф каралган. Таныклыкны элеккеге кебек ким дигәндә ел ярымга алачаклар. Төп үзгәрешләр арасында куркынычсызлык каешын куллану кагыйдәләрен бозган өчен штрафларны арттыру да бар. Хәзер пассажирларга каеш эләктермичә йөргән һәм аларны йөрткән өчен штраф 1000 сумнан 1200 сумга кадәр артачак. Бу үзгәреш юлларда куркынычсызлык чараларын үтәүнең мөһимлеген ассызыклый. Шулай ук юл йөрү кагыйдәләренә яңа төзәтмәләр үз көченә керә. Алар машина йөртүче кулында теләсә нинди чит предметларны тоя. Штрафларның тулы таблицасы белән безнең социаль челтәрләрдә таныша аласыз. Моннан тыш Дәүләт Думасы машина йөртүчегә ут сигналы ярдәмендә хокук бозу турында тиз арада хәбәр итү турындагы закон проектын карый. Башка темаларга колабызда кулланышта булган олыслы агачларны кабул итү пунктлары урнаштырылды. Алар Нефтчеләр урамы 18-нче йорт адресы буенча Магнит кибете парковкасында, Ленин урамы 128-нче йорты янындагы һәм Совет урамы 147А адресы буенча урнашкан сәүдә йортлары парковкаларында. Яңа ел бәйрәмнәрендә өйләрне бизәгән яшел агачларны фермер хуҗалыклары ихтыяҗлары өчен терлек азыгы сыйфатында кулланырга ниятлиләр. Шуны истә тотарга кирәк. Чыршыларда уенчыклар, башка бизәү әйберләре, пакетлар һәм скотчлар калырга тиеш түгел. Чыршы һәм наратларны 20 гыйнварга кадәр тапшырырга була. Узган елда Татарстанда барлык авыл хуҗалыгы хайваннарын һәм кош-кортны идентификацияләү төгәлләнде. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының баш ветеринария идарәсе башлыгы Алмаз Хисаметдинов Татар-Информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә шулай дип белдерде. 2024 елның 1 сентябренә кадәр барлык авыл хуҗалыгы хайваннары маркировкаланды һәм системага кертелде. Без эшләрне графиктан алда тәмамладык һәм 2025 елда ябарга тиешле позицияләрне узган төгәлләдек, диде ул. Республикада 771 мең баштан артык мөгезләре терлек, 25,8 мең баш ат, 410 меңнән артык дуңгыз, 17 миллион башка якын йорткышы, 171,6 мең баштан артык мөгезле вак терлек чиплаштырылган. Хисаметдинов билгеләп үткәнчә, идентификация хайваннарда була торган йогышлы чирләр таралуга юл куймау, авыру таралу чыганакларын ачыклау өчен кирәк. Моннан тыш, аның сүзләренчә, маркировка нәтиҗәсендә бер хайванны икенчесенә алыштыру, шулай ук ветеринар эшкәртү узман хайваннарны бер урыннан икенче
икенчесенә күчерү мөмкинлегенә шик куела. Чип ярдәмендә хайванның хуҗасын табарга мөмкин. Моннан тыш федераль закон нигезендә хуҗалар хайваннарны маркировкалауны тәэмин итәргә һәм аларны исәпкә алу өчен белешмәләр тәкъдим итәргә бурычлы. Терлекчелек, игенчелек белән бер бөтен механизмны тәшкил итә. Ит, сөт продукцияләрен җитештерү өчен азык булуы шарт. Быел исә республика басуларында үскән икмәк күләме көтелгәннән әзрәк булып чыккан. Шулай итеп, Татарстанда 2024 елда 3,8 миллион тоннага якын ашлык җитештерелгән дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры орынбасары Дмитрий Яшин. Элегрәк агросәнәгать комплексы продукциясенең иминлеген һәм сыйфатын бәяләү федераль үзәге учреждениесе җыеп алынган бөртекле культуралар 4 миллион тоннадан да ким булмаячак дип фаразлаган иде. 813 мең тонна майлы культуралар, 2,4 миллион тонна шикәр чөгендере, 1,2 миллион тонна бәрәңге һәм яшелчәләр җыелган. Спикер еллык ориентир булып 4,3 миллион тонна ашлык тора диде. Республика үзе 3,3 миллион тоннага якын ашлык куллана. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы хисабына билгеле булганча, быел Татарстанның аерым районнары май аенда кырау суыгы дучар булды. Августта исә республиканың 29 районы туфракта артык дым белән очрашты. Быел чәчүлек мәйданы узган елгы мәйданнан азрак булган. Яшин сүзләренчә, бу язгы чорга чәчүне вакытында башкарып өлгермәү белән бәйле. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Штрафлар гына түгел, бу елда хезмәт хаклары да артачак. Мисал өчен, ил буенча авыл укытучысы программасын гамәлгә ашыру өчен 2025-2027 елларда бюджетта 3,2 миллиард сумнан артык акча юнәлтеләчәк, дип хәбәр ителә ТАСС агентлыгында. Программа бәрабәренә 3 меңнән артык вакансия ябылырга тиеш. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин йөкләмәсе нигезендә программа 2030 елга кадәр озайтылачак. Инициатива яшьләр һәм балалар яңа ил күләм проекты кысаларында дәвам итәчәк. 1 гыйнвардан ул педагоглар һәм устазлар федераль проектына кирде. Аның нигезендә халкы 50 мең кешегә тулмаган авыл торак пунктларына, эшчеләр бистәсенә, шәһәр тибындагы бистәләргә һәм шәһәрләргә күчеп килгән педагогларга авыл укытучысы программасы кысаларында 1 миллион. Ерак Көнчыгыш федераль округында шулай ук 2025 елның гыйнварыннан яңа төбәкләрдә 2 миллион сум күләмендә бер тапкыр акча түләнә. Программа гамәлгә ашырылган чорда 6,3 меңгә якын укытучы авылга эшкә килгән дип ачыклык кертеләр Россия Федерациясе вице-премьеры аппаратында. Яңа елга аяк басканда традиция буенча барсы да узган елга йомгак ясыйып башкарылган эшләргә бәя бирә һәм киләчәккә планнар кыра. Калабызның футбол буенча спорт мәктәбендә әлеге максат белән тантаналы чара узды. Мәктәпнең иң яхшы спортчыларын һәм остазларын хөрмәтләү мизгелен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Футбол буенча балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе Татарстанның көньяк көнчыгышындагы иң зур футбол мәктәбе булып санала. Төрле дәрәҗәдәге ярышларда катнашып, тәрбияләнүчеләр елдан-ел яңа үрләр яулый һәм үз нәтиҗәләрен яхшырта. Сезон был у нас тяжелый, наверное. Были громкие победы, были обидные поражения. Но я считаю, что мы сделали очень большой шаг вперед. Именно в этом году у нас по разрядам 2 кандидата в мастера спорта. 45 человек, первый разряд, и еще порядка... Аеруча көчле алкышлар белән триатлон белән шөгыльләнүче спортчыларны каршы алдылар. Футбол буенча спорт мәктәбендә 3 елдан артык триатлон бүлеге үз эшен алып бара. Бүген тәрбияләнүчеләр иң яхшылар рәтендә республика һәм бөтен Россия дәрәҗәсендә призлы урыннар яулыйлар. Мондый нәтиҗәләрдә зур рольне тренер алып тора ди яшь спортчылар. Форсаттан файдаланып, алар рәхмәт сүзләрен белдерәләр. Спасибо вам, уважаемый Василий Николаевич, за то, что верите в нас. Спасибо за мотивацию, стимул, за понимание и поддержку. Спасибо за уверенность и упорство. Вы показали истинный пример решительности и смелости. Вы замечательный человек и лучший тренер. Спасибо вам. Спасибо. Они постоянно занимают. В республике, без ложной скромности скажу, они лучшие. А на федеральном уровне они постоянно или призы, или близко к тому. Футбол буенча спорт мәктәбен тәмамлаучыларны да аеруча җылы каршы алдылар. Алар озак еллар дәвамында тырышып шөгыльләнә һәм куйган максатларына баралар. Бу вакыт эчендә районыбызның данын да төрле дәрәҗәдәге ярышларда яклыйлар. Чарада аларга разрядны күрсәтүче документлар тапшыралар.
Ну, на протяжении 11 лет мы неоднократно... 11 ел дәвамында без күп тапкыр чемпион да булдык, призлы урыннар да алдык. Шушы еллар ішінде біз командадагы егетләр белән күп сынаулар үттек. Бер гаиләгә әйләндек дисәм дә була. Бүгенге көн өчен тренерларыма һәм әтиенләргә зур рәхмәт әйтәсем килә. Выразить благодарность как родителям, так и нашим тренерам. Тантаналы шартларда узган ел йомгаклары буенча максатчан һәм алдынгы спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләр дә бүләкләнде. Команда уңышларына керткән өлеше өчен Амелия Романованы да бүләкләделәр. Ул 5 ел футбол белән шөгыльләнә. Узган елда аларның командасы футбол буенча кышкы беренчелектә беренче урынны ала. Ну, мне нравится ходить на тренировки. Мин тренировкаларга теләп йөрим. Команда белән шөгыльләнү һәм уйнау, яңа үрләр яулау миңа бик тә ошый. Ел дәвамында безнең команда яхшы нәтиҗәләр күрсәтсен өчен кулымнан булдыра алганның барысын да эшләдем. Ну, я старалась весь год сделать все лучше для команды, чтобы мы занимали хорошие места. Тантанада спорт мәктәбенең иң яхшы тренерларын да бүләкләделәр. Алсу Нуриева, Рамил Безартинов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Нефтяник хоккей клубы Тулыда узган киренки финалда җиңү яулап Евро-Азия дуслык кубогына ия булды. Хәлиткеч матчта Әлмәт командасы Белоруссиянең Металлург клубы белән очрашты һәм уенны 4-3 исәбе белән тәмамлады. Финал ике команда өчен сынау булды. Әмма нефтяник хоккейчылары ныклы һәм осталык күрсәтеп лаеклы җиңүгә килделәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендәге сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат: хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча пешергә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Ситинская сезон белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.